бәхет сезнең өчен генә. Иң якты юл сезнең киләчәк. Балаларым, җимешләрем мине, бер Раббымнан сорыйм, бирәчәк. Һәр көн сезне уйлап, теләк телим. Бер Раббымнан сорыйм үтенеп, сорыйм әле сорыйм. Кулым талса да, яшәмәслек булсын, үкенеп. Бик яратам сезне, үпкәләрем. Сез һәр вакыт йөрәк түремдә, якты йолдыз булып балкыйсыз сез. Бер болытсыз зәңгәр күгемдә. Мин яратам сезне, үлеп. Шуннан олырак сөю буламы? Һәр көн сезне ихлас уйласам, юкка гына күңелем туламы? Күз алдымда тотам һәр берегезне, һәр бер мизгелне искә төшерәм. Сез минем бәхетем икәнне, кабат шул чак төшенәм. Әгәр сездән җылы сүз ишетсәм, күрсәм сездән бераз хөрмәт йөзе, йөзләремә минем кояш чыга, яшьләр белән тула шул чак үзем. Автор Гөлнур Галимова.